произошла страшная беда. Жертвами варварского преступления стали дети и учителя 175-й гимназии. Россия халкы Казан белән бергә кайгырады Владимир Путин. Килеп чыккан фаҗига бу очрашуның төп темасы иде. Татарстан. Все, кто столкнулся с бедой, пострадавшие семьи, безусловно, получат всю необходимую поддержку и помощь. Сейчас самая неотложная, самая главная задача – борьба за спасение жизни пострадавших. Я знаю, что среди них дети с очень тяжелыми ранениями. И хочу пожелать всем раненым выздоровления, передать слова поддержки их семьям. Президент беренче шитеп атыш вакытында балаларны коткарып калу өчен бар көчен биргән мөгаллимнәр һәм башка хезмәткәрләргә дәүләт бүләкләре бирергә тәкъдим ясый. Никто не покинул свой пост. Все исполнили свой профессиональный долг и человеческий долг. Я прошу внести предложение о награждении государственными наградами учителей и других сотрудников гимназии. Президент зыян күрүчеләрнең хәле белән айрым кызыксына. Министр Михаил Мурашко әйтүенчә, фаҗига булган урынга ашыгыч ярдәм машиналары 7 минутта килеп җитә. Бер юлы 36 бригада ярдәм күрсәтә. 18 бала һәм 3 өлкән кеше хастаханәгә озатыла. Өйләренә кайтып киткән балаларга психология ярдәме күрсәтелә. Кичә хәлләре аеруча катлаулы булган 5 бала һәм 3 өлкән кешене МЧС самолеты белән Мәскәүгә күчерделәр. На сегодняшний день хочу доложить, что Мәскәүдә хәлләр аеруча катлаулы булган 3 балага кичә кич операция ясалды. Аларга хирургия ярдәме күрсәтүне дәвам итәбез. Икесенең хәле бик авыр. Берсе өчен куркырлык түгел. Калган балаларны дәвалауны дәвам итәбез. Казанда 15 бала хастаханәдә, берсе кичә иенә җибәрелде. Казанның балалар хастаханәсендәге барлык укучыларның да хәле тотрыклы. Бүген иртән берсе палатага чыгарылды. Медицинадан иминлек мәсьәләләренә күчәләр. Владимир Путин илдә мондый хәлләр кабатланмасын өчен нинди чаралар күрергә кирәклеге турында кызыксына. Я поручаю правительству уже в самое ближайшее время внедрить единый подход, вот это очень важно сказать, единый подход к обеспечению безопасности и антитеррористической защищенности образовательных организаций. У нас в целом система выстроена, но многое отдано на решение местных властей и самих школ. Должен быть единый подход в целом по стране. Росгвардия башлыгы берничә тәкъдим җиткерә. Корал сатып алу яшен 18-дән 21-гә күтәрергә, медицина белешмәсен бирү вазифасын шәхси клиникалардан дәүләтнекенә күчерергә, мәктәпләрне күзәтү системасы белән тагын да яхшырак җиһазларга, шәхси сак оешмалары эшен финанслауны хәл итәргә. Нам необходимо также Безгә сәламәтлек саклау министрлыгы белән бергә коралга рөхсәт бирер алдыннан психология тесты уздыра башларга кирәк. Моннан тыш ау билеты алгандагы таләпләрне кырысландырырга тәкъдим итәм. Башта яшь хәрби курсын узсыннар. Татарстан президенты Владимир Путинга берничә тәкъдим җиткерде. Психиатрия хезмәтенең җаваплылыгын арттыруны сорады. Республикада коралы булган һәр кешене тикшерә башлауларын хәбәр итте. Һөҗүм вакытында мәктәптә булган 714 баланы да табиблар тикшергән инде. 145 бала һәм 89 ата-ана психологик ярдәм алган. Мәктәпкә быел капиталь ремонт ясалачак. Ә балалар һәм коллективның җәйге ялы оештырылачак. Хотел бы прежде всего поблагодарить вас за оперативную помощь. Наши коллеги с Москвы сразу прибыли, и первичная помощь, конечно, была оказана. Вот 8 пострадавших, самых сложных, мы имели возможность переместили, и оказывается помощь уже в Москве. Якын кешесе һәлак булган 6 гаиләгә матди ярдәм күрсәтелгән инде. Акча күчерүне дәвам итәләр. Банк кредитларны ябу буенча эш башлаган. Эта работа начата. Значит, у нас вот каждый день будет встречи. Я сам планирую встречу вот со самими погибших. И наши банки обратились, если есть у кого какие-то кредиты, если есть необходимость реабилитации, мы все эти вопросы доведем до достойного уровня. Инде бер сәгатьтән билгеле булганча, Акбарс банк зыяны күргән гаиләләрнең кредитларын ябарга карар кылган. Калган банкларда бу эшкә әзерләнә. Фәйрүзә Мәҗитова, Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.